10 март илебездә архивлар көне буларак билгеләп үтелә. Зәйфыклары газетасы да районның тарихи ел язмасы санала. 9 дистәгә якын ел дәвамында ул җирлекнең көн сулышын, үсешен яктыртып аның кыйммәтле архивына әверелде. Менә минем кулымда 92 елда чыккан газетаның төпләмәсе. Баштарак аны безнең хезмәттәшләребез, безгә кадәр булган редакторлар менә шулай кулдан төпләмәләр итеп, ясап архив итеп саклаганнар. Хәзерге вакытта инде безнең газета махсус типографиягә җибәрелеп, анда китап формасында төпләнеп, менә шушындый форматта әзерләнә. Үзебезнең Зәйнформ мәгълүмат агентлыгының да бик кызыклы бай тарихлы архивы бар. Ул бүген дә кадерләп саклана. Дәүләт матбугат архивларыннан тыш һәр гаиләнең истәлекле фотосурәтләре бар. Берәүләр өендә иске китаплар, элекке документлар кадерле урында. Истәлек аларга ни дәрәҗәдә якын? Бу турыда белешү өчен без Зәй урамнарына чыгып халыктан сораштык. Фотографияларны кадерләп саклыйбыз, альбомнарда тотабыз, даже телефонда да бар. Сезнең өчен зур истәлек Әлбәттә, зур истәлек безнең өчен. Иске документларных, которые, как говорится, памятно остается. Потом благодарности, открытки поздравительные. Это же как память все равно. Кеше тарихын белмәсә, үзен оныта, белми дигән сүз. Безнең бит инде бабаларыбызның 7 бабаларга хәтле белергә кушалар. Минем сеңләрем дә архив тоталар. Миңа да җибәрәләр, батса бәйбәт эше бит инде безнең хәзер. Кем кемнәргә туган түгел икәнен һәр вакыт кыягазда саклыйбыз инде.